Республика муниципаль бірләшмәләре Советы съездында быйылғы эшкә йомгак ясалды. Киләсе цифрлаштыру елына бурычлар билгеләнде. Толырак киләсе репортажда. Ил күләм проектлар һәм Татарстан президенты программалары уңышлы гына гамәлгә ашырылды. Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, спорт комплекслары, фельдшер-акушерлык пунктлары, ремонтланган юллар, коммуникацияләр, фермерларга субсидияләр. Буларны кешеләр күрә, яңа мөмкинлекләр өчен рәхмәт белдерә. Узган елда барлык программаларда да актив катнаштык. Киләсе елларны да инде өмет итеп калабыз. Шушы программалар барысы да эшләр дип, һәм без бу программалардан актив файдалана алырбыз дип. Минсельхоз программасы буенча парклар төзедек, клубларны ремонтладык һәм юллар төзекләндерү бик актив рәвештә файдаланабыз. Менә авыл җирлекләрендә, бәләкәй авылларда, кичкенә авылларда юлларны төзекләндерәбез. Киләсе елда цифрлаштыруга өстенлек бирелә, эш планнары булдырыла. Буа районы башлыгы барлык инженер шелтәрләренең электрон картасын булдыруны тәкъдим итте. Һәр муниципалитет җитәкчесе башкарылган эшләр алдынгы тәҗрибә белән уртаклаша. Әлбәттә, уңышлар тармак программаларыннан башка мөмкин булмас иде. Форум алдыннан урыннарда проблемалар турында да фикер алыштылар. Проблемаларның берсе авыл халкын сыйфатлы су белән тәэмин итү. Бүгенге көндә 32% су үткәргеч шелтәр алыштыруга мохтаҗ. Барлыгы 6000 километрга якын. Вакыт үткән саен тузган магистральләр арта бара. Менә су буенча ул республикада проблема зур. Но икенчедән бит без суны яхшы сыйфатлы итеп бирергә тиеш. Ул яхшы сыйфатлы итер өчен бик күп акча түләргә кирәк. Ул суны без бакчага сибәбез, бүтән җиргә итәбез. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне безгә өйрәнергә кирәк һәм хәл итәргә. Республика президенты сәнәгать парклары һәм мәдәнчекләре үсешенә аерым игътибар бирергә кушты. Алар кече һәм урта бизнесны үстерергә булыша. Моннан тыш, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерергә кирәк. Дәүләт ярдәме моңарчы күрелмәгән дәрәҗәдә артты. Җирле мәсьәләләрне сыйфатлырак хәл итү өчен үзара салым программасы да зур мөмкинлекләр тудырды. 2014 елдан башлап төзекләндерү, урам утлары, капиталь ремонтлаулар уздыру, янгын куркынычсызлыгы чаралары булдыру, күзәтү камералары урнаштыру һәм башка җирле мәсьәләләрне хәл итүгә 2 миллиард сумнан артык акча юнәлтелде. Рөстәм Миңнеханов коронавирус йогышыннан саклану чараларын актив кулланырга чакырды. Кайбер урыннарда профилактик чараларга игътибар җитешми. Татарстан президенты муниципалитетларның иң яхшы хезмәткәрләренә дәрәҗәле исемнәр, бүләкләр, муниципаль берәмлекләр советы башлыгына яңа автомобильләргә сертификат тапшырды. Алар җирлекләр арасында ел саен үткәрелә торган смотр конкурста җиңүчеләргә бирелә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.